Фатиха сүрәсе. Рәхимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм эшемне. Чын мактау, галәмнәрне, бөтен мәхлукларны тәрбияләүче Аллаһу Тәгаләгә тиешле. Аллаһу Тәгалә бу дөньяда барча кешеләргә мәрхәмәтле, ягъни мөэминнәргә дә, кафирләргә дә нигъмәтләрен бирә, әмма ахирәттә мөэмин бәндәләренә генә бирәчәк. Аллаһу Тәгалә гаделлек белән хөкем итүче, кыямәт көненең патшасыдыр. И тәрбиячебез Аллаһ, без сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм һәр эшебездә синнән генә ярдәм сорыйбыз. И тәрбиячебез Аллаһ, безне туры юлга күндер. Туры юл Коръән һәм Сөннәт юлыдыр. Ул юлны син әүвәлгеләргә ингам итеп бирдең. Безне синең ачуың төшкән вә адашкан кешеләрнең бидгать һәм зәлаләт юлыннан башка юлга күндер. Ягъни сине ачуландырмаган һәм хак юлдан адашмаган кешеләр юлына күндер. Амин.